Вәлиевлар гаиләсендә бүген чын бәйрәм. Аларның йортларына ниһаять газ килде. Бу вакыйганы 7 ел көткәннәр. Мы одни из первых жителей. Без бу урамда беренчеләрдән булып яши башладык. Моңа кадәр өйне электр белән җылыттык. Акча күп китә иде. Поэтому мы очень рады. Кышын ай сайын 15 мең сумга якын акча түләгәннәр. Хәзер 3-5 меңнән артмас дип көтәләр. Электр котелның КПДсы да әзрәк. Ел кеше күп ел сайын артамында, быел ничә гаилә артты. Шуңа күрә безнең подстанция специалистлар әйттеләр, не справляется. Мунча да булачак әлбәттә, кайнар суда иде булачак, җылы булачак. Инде куркыныч түгел, әлбәттә, экономия, финанс ягыннан экономия көчле булачак. Бүген монда 104 йортка газ килә башлады. Хәзер Юкәле, Каенлы һәм Салават күпере урамнарындагы йортлар газга тоташтырылган. Бу әле авылның чагыштырмача яңа өлеше һәм биредә йортлар саны артачак кына. Якын киләчәктә менә бу кырларда да яңа төзелешләр көтелә. Газ турбаларын бу урамнарга Газпром Трансгаз Казан оешмасы республика программасы нигезендә сузган. Ул 2019 елдан бирле гамәлдә. Зәңгәр ягулык һәр өйгә бушлай кертелә. Сроки строительства объекта. Сез бу вакыйганы озак көттегез. План буенча биредә газ үткәргеч 2022 елда гына ниятләнгән иде. Әмма бу эшне иртәрәк башкарып чыгалдык. Республика программасы буенча быел Татарстанда 110 чакрым газ үткәргеч төзелгән. Бу 2700 йортка зәңгәр ягулык килгән дигән сүз. Россия буенча мондый программа әле киләсе елдан гына эшли башлаячак. Бу хакта Владимир Путин еллык юлламасында әйткән иде. Бердәм Россия партиясе шушы халыкның гозерен үтенечен өйрәнеп Россиянең президенты Владимир Владимирович Путинга мөрәҗәгать иткән иде. Ул аны хуплады, федераль закон кабул ителде. Менә бу газны торак йортларга китереп, дәүләт хисабына китереп җиткерү буенча. Димәк, закон кысаларында бу эшнең киләчәктә дә дәвамлы булуына ышаныч зур. Хәзер Владимир Путин куйган бурыч буенча гаризалар кабул ителә. 2000ннән артык кеше мөрәҗәгать иткән инде. Лаеш районыннан Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.